Hele, ул менген арада мактыйм. Дамир бона спектакль ясады. Анда biz de катнаштык. Шуды. Мен аны кусокларыңа кирдим, Алла берсе. 1 апрельдәме премьера? Коман. Шакыр барсында, җаең чыкса. Рахмат килгәнең өчен. Һәр вакыт килә. Микрофон бирегез әле. Мине былай да иштеләр, ләкин микрофон кирәк. Рәхмәт. Хәерле кич, исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Мунча ташы тамашачылар, мин дә без инде юмористлар исеменнән буларак. Беренчедән, февраль айы ул һәр вакыт Мунча ташының концертларын карыйбыз февраль айында һәм бик күп кенә артистлар әле менә тәнәфестә сөйләшеп утырдык, бик күп кенә артистларның туган көне дә икән. Фирдүс Тямаевның 4-се булды. 3-семе? 3-се. Ирсә Бадретдинова 4-се менә мин дә шуны әйтәм бит инде. Ирсә Бадретдинова 1-се минеке булды. 11-е менә Шәмсия абыйныкы 70 яшь тулды Шәмсия абыйга тагы бер алкышлар мөмкин инде. Әле Шәмсия абыйга сөйләшеп утырдык та, синең бит малай беренче адымың да миндә укыганда шул Кыек Шәүлә театрында анамны фразасы белән башланды бит инде. Хәтерлисезме, председатель малай булып уйнап йөри идем. 23-ші Алла бирсә Мутаян Искәндәр абыйга да бит 60 яшь тула икән. Алла берсе, Владислав Искәндәргә. Ирзәр абый да февральский, бөтен артист февраль ничек шулай туры киләдер. Ярар, Гамил Әле абый. Данир, бу тагы бер кешелек ансыз сюрприз. Соны әйтербез. Тагы бер кешелек. Шамил абый түгел малай булай. Юк, Шамил түгел. Шамил абый бөтен булган буяң белән күтәрелеп мәшәкать булган нәрсә. Шамил түгел. Бишерәзәң. Серкаш. Шамил абый булгач искәгә Рәшит искә төшәйде теге. Берсендә Шамил абый биеп чыкты да басып тора. Рәшит абый андый буйлы Рәшит абый Сабиров. Шамил абый басып тора. Рәшит абый: "Җәмәгать, сез аның буена карамагыз. Акчаны безнең белән бер ала ул." Данир, мен әйтәм, февраль тулмасай, полный ай булса күп кешеләр туган бер ди. Мин янды. Әйтмәгез дә. Ярар, кечкенә генә бүләгем бүген шалтыраттым мин Рөстәм абыйга. Хәзер әйткә чыгарлар әле, әзер интрига булсын әзрәк. Шалтыраттым Рөстәм абыйга бүген башта. Рөстәм абый Рахманкулга, Рөстәм абый узак шул ничә кеше мин әйтәм сез коллективта. Как раз мен сиңа җыеп яталарым, ул сиңа диктовать итә икән. Узак шутлады ул. 3-4 тапкыр, 5 тапкыр шутлап чыгып, мин бит инде ничектер барыбер кирәкле теге үземчә инде саныйм шулай кирәкле әйберләр бүләк итәргә яратам артистларыбызга. Әйтик, Рифатның концертына килгән мин аңа виса бүләк иттем. Барыбер тазармас микән дигән инде. Мин аңа шуны ак көннә шулай карап торам. Элвин Грей шул Радикул Якшинга барган мин аңа Салават абый җырларыннан торган китап бүләк иттем. Җырларга өйрәндек менә. Җырларга өйрәндек. Салават абый ничә җыр җырлый бит инде. Мин дә җырлыйм. Шуңа мен әйтәм, давай икебезгә бүлик тә 20 елга җитәр ул безгә әйтәм. Ришат Төхвәтуллинга килгән аңа да нәрсә уйлап табырган. Волейбол итеп алдым инде, волейбол уйнарга ярата. Аннан соң бит теге үзенчәлекле кеше. Аның теге бөтенесе микрофоны булса, аның кара булса, аның ак микрофон аерым үзенә генә тутырга ярый, берсенә дә тидерми. Шуны, шундыйрак кеше нишләтәсез? Менә Ходай аны шулай яраткан. Әле беренче ул ак микрофонны күргән мин Мәскәүдә, Кремльдә чыгыш ясаганда. Болгар радиосы оештырган концерт ТНВ. Мин 6000лек зал операторскийда флешканы биреп маташам. Карым Ришат репетировать итеп. Тыңлашы санадуга дидем. Әле мин күз ул вакытта булай ишүнә күрмим идем. Нинди эскимо ялап йөри бу сәхнәдә диде. Ана гына башка дип микрофон икән моның. Ак. Шунда беренче күрдем. Вот. Төрле инде Фирдүс Тямаевка килде, маңа спортивка һәм успокоительный биргән иде. Әйбәт, молодец. Сезгә инде былтыргы программада килгәндә һәрберегезгә Себерке биргән им, кайын себеркесе. Бу юлы, хөрмәтле дуслар, нәрсә дип уйлыйсыз? Дөрес. Гамил абый ярата ул натуральный әйберләр, менә бер кәрзиненә бүләккә керә, кстати. Югәрен чаласы һәм әнфис бит каты сөйләп әйтеп миңа күз тиюдән ничек дөрес итеп юлларга шәригать буенча. Күз тиюдән әйбәт саклый әрем дип әйттеләр миңа. Һәрберегезгә әле әрем шутлап чыгарды.
Rüstem abi, varlığısız kolektivde 14 kişi. На всякий случай 15'te saldım. Bir paran verirsiz Şemsiye abiga. Юбилейimiz bilen. Abi, buna tağımara bir aytam. Hürmetli tamaşaçılar, men özümde erim hazırlap qo'yam, bir kishini atagam. Birinchi diariyadan birinchi narsa kerak tugul, 2-3 tugun qabib suv bilan yutasiz, bir diariya qolmaydi. Shokir, rahmat. Bularning ishi. Bilen şulardan yutuğuzda dostlar. 3, 4, 5 Mart günü benim konsertga keligiz, yemmi? Rahmat. Zo'r rahmat dostlar, g'afur bunday uzoq sizlaganim uchun. Mana shunday motor